Biz bunu 56-нчы мәктәптә кызыклы лаборатория сәхифәсенә кузгалырга булдык һәм нәкъ шушы мәктәптә безгә 8-нче сыйныф укучылары физика дәресендә узган тәҗрибәләр белән уртаклашачак. Әйдәгез безнең белән. Лавовая лампа кызыклы һәм төсле тәҗрибә. Бу тәҗрибә өчен безгә кирәк су, сыек май, буяу һәм чимерди торган таблетка һәм база. Экспериментны башлыйбыз. Беренчедән без суны базага сыйлыйбыз. Һәм буяуны салабыз. Икенчедән без сыек май салабыз. Хәзер без чимерди торган таблетканы салабыз. Безгә кирәк бензолка, сыек май, су, буяу, югаш, бал. Тәҗрибәне башлыйбыз. Мензуркага су салабыз, шунда буяу кушабыз. Әкрен генә бал салабыз. Югаш өстәйбез һәм сыек май. Бу тәҗрибә вакытында 4 сыекча да тыгызлыклары буенча урнашты. Иң зур тыгызлык балда, аннан өстәрәк югыш, су һәм иң өскә иң бәләкәй тыгызлык белән сыек май. Менә шулай, дуслар, гади һәм кул астындагы әйберләрдән нинди файдалы, кызыклы тәҗрибәләр оештырырга була. Әле безнең алга таба мондый экспериментларыбыз булачак, шуңа күрә дә Көмеш кыңгырау гәҗитен укыгыз һәм безнең YouTube каналыннан видеоларыбызны күзәтеп барыгыз.